Бисмилла, әлхәмдүлилләһ, вассалату вассаламу аля нәбиина Мөхәммәд ва аля алихи ва сахбихи әҗмәгыйн, әмма бәгъд. Без Рамазан ае хәдисләре дигән дәресләребезне башлап җибәребез. Кыска гына берәр хәдис, берәр аять белән шушы Рамазан аена һәм уразага кагылышлы мөһим мәсьәләләрне зикер итеп, искә төшереп китербез, үзебезнең Тәкъвалыгыбызны арттырырга, уразабызны, Рамазан аен кадерләп, тагын да саваплырак итергә. Менә иң беренчеләрдән инде белергә тиешлебез. Пәйгамбәр саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтте, Бухари һәм Муслим җыентыгында килә торган хәдистә, Буниял исламу галя хамс, ди, Ислам дине биш нигезгә нигезләнә, ди. Ягъни, ислам динен тотучы кеше, мин мосылман, дип үзен әйтә икән, шушы биш нәрсәне ул үтәп яшәргә тиеш. Беренчесе, шәһадәтү эн лә иләһә илляллаһ вә әннә Мухәммәдән рәсүлуллаһ. Ул шаһитлек бирергә тиеш, Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы бернинди иләһ тә юк. Һәм Мухәммәд, Расулуллаһ, Аллаһның илчесе һәм колы дип. Икенчесе, Икамус-салә, намаз уку, ягъни көненә биш тапкыр ул бурычлы Аллаһны зикер итеп, Аллаһны истә тотып, аны мактап намаз укырга. Өченчесе инде итә-зәкә, ягъни мәҗбүри сәдака, байлыгы бар икән, елга бер тапкыр шушы байлыгыннан 2,5 процент ул мохтаҗларга сәдака бирергә тиешле. Вә хаҗҗил бәйти, һәм тормышында бер тапкыр булса да хаҗ кылырга ул бурычлы Аллаһ каршында, сәламәтлеге, акчасы булса. Һәм менә бишенчесе инде вә сауму Рамадан. Рамазан аенда ураза тоту аның бурычы булып тора. Әгәр дә ул сәламәт икән, авыртулары юк, һәм инде, мәсәлән, картлык сәбәпле олы яшьтәге кеше бит инде тота алмаска мөмкин, яки анда бала көтүче хатын-кыз, яки бала имезүче, яки мосафир юлда булса, ул тота алмаска мөмкин. Менә әгәр дә шушы гозерләр, яки инде хатын-кызларга шулай ук тыела, күрем вакыты, нифас вакытында, шулай бит. Менә шушы гозерләр булмый икән, ул сәламәт икән, ул шушы Рамазан аенда ураза тоту бурычлы. Без монда инде кыскача гына санап киттек, чөнки безнең бу хәдистән алган дәлилебез Рамазан ае турында. Шуңа күрә без монда басым ясарбыз Рамазан ае. Чөнки һәрбер шушы шәһадәт булсынмы, намаз булсынмы, зәкят булсынмы, хаҗ булсынмы, ул үзе бик зур тема, үзе бик күп сәгатьле дәресләр. Менә без кыскача инде шушында Рамазанны ни өчен без тотырга тиешлебез, шуның турында кыскача гына өстән-өстән генә инде карап китербез. Беренче, үзен мусульманга санаган кеше менә шушы хәдискә нигезләнеп, мин мусульман ди, мин ислам динен тотам ди икән, Рамазан ае ирешү белән ул таң ат, таң беленә башлаудан, ягъни иртәнге намаз була инде, сәхәр тамам дигән графа бар бит безнең календарьда. Менә шушы сәхәр тамам дигән графадан алып, ахшам намазына хәтлек, ягъни кояш баеганчыга хәтлек ашау-эчүдән һәм хатыны яки ире белән якынлык кылудан, җенси мөнәсәбәткә керүдән тыелырга тиеш. Ә бу аның бурычы булып тора. Моңа дәлил дә бар, Коръәннән дә. Аллаһ Сүбхәнәһү вә Тәгалә Бәкара сүрәсенең 183 нче аятендә әйтә, Йә әйюһәлләзинә әмәнү дип, тагын әйтә, кемнәргә? Иман китерүчеләргә. Аллаһы Тәгаләнең барлыгына, берлегенә ышанучыларга, Эй иман китерүчеләр, ди, күтибә галәйкүмус-сияму, кәмә күтибә галәлләзинә мин кабликум, ләгалләкүм тәттәкун, ди. Сезгә хәтле кавемнәргә дә фарыз булган кебек, Сезгә дә, ди, ураза тоту фарыз булды, ди. Ягъни менә бу тагын ассызыклый, шушы тагын да куәтли нәрсәне, Рамазан аенда ураза тотуны. Ләгалләкүм тәттәкун, ди. Бәлки сез тәкъвалардан булырсыз, ди. Ягъни безнең бит инде Төп максат, ураза тотып нәрсә? Тәкъвалыкка ирешү. Нәрсә соң ул тәкъвалык? Тәкъвалык ул, беренче җиңелчә генә әйткәндә, саклану чараларын алу. Ягъни Аллаһның газабыннан син сакланасың, төрле чараларны кулланып. Икенче төрле әйткәндә, икенче терминологиясе бар аның. Тәкъвалык ул Аллаһы Тәгаләнең газабыннан куркып, сакланып, гөнаһ кылудан тыелу. Һәм Аллаһы Тәгаләнең әҗер-савабын өмет итеп, игелекле, хәерле, изге, яхшы гамәлләр кылу. Менә грипп таралды, ди. Авырта башладылар грипп белән, башка төрле вирус белән. Без нишлибез? Саклану чараларын күрәбез. Шулай бит, шушы авыртуны, шушы авыртуны үзебезгә эләктермәс өчен. Анда иммунитетны күтәрәбез, төрле үләннәр эчәбез, дарулар эчәргә мөмкинбез, иммунитетны күтәрә торган БАДлар эчәбез, суган, сарымсак ашыйбыз, тмин майлары эчәбез. Ни өчен? Саклану чараларын күрәбез. Менә без дә Аллаһның газабыннан сакланыр өчен без шундый саклану чараларын күрергә тиешлебез. Изгелекне арттырып һәм нишләргә? Гөнаһлардан тыелып. Ягъни Аллаһы Та ураза да шуңа күрсәтә, менә бу таквалыгыбызның бер дәлиле булып тора. Әгәр дә кеше уразага керә икән, бу күрсәтә, Аллаһның газабына дучар буласы килми. Бу саклану чараларын ала. Бу Аллаһка Тәгаләгә итагать итә. Бу күрсәтә, менә Аллаһның Аллаһка карата яратуы нинди көчле булуын. Чөнки менә нәфес өчен иң кадерле, иң шундый яратканы нәрсә? Ашау-эчү, шулай бит? Һәм ул ашау-эчүне калдыра ни өчен? Раббысы өчен, аның әмерен үтәр өчен. Чөнки менә бу икенче файдасы нәфесебезне тәрбияли. Безнең нәфес, шәһвәт, теләк дигән бар бит инде күңелдә. Әгәр дә аны тәртиптә салып тормасаң, тонуста тотмасаң, ул башка күп төрле гөнаһлар кылуны тели башлаячак. Ә менә син бер ай аны тыеп торасың, шулай бит, ул тәртипләнә. Менә баланы да бит без кайбер вакыт кайбер дуслардан, кайбер кино, мультфильмнардан, кайбер мәҗлесләрдән тыябыз. Чөнки беләбез, әгәр дә моңа иреклек бирсәң, ул бозылып китәчәк. Менә шуңа да без вакыт-вакыт белән нәфесебезне, нәфес ярата торган Шәһвәтли торган нәрсәләрдән тыеп, үзебезне тәрбияләргә тиешбез. Ураза да безне шуңа тәрбияли дә. Һәм тагын бер файдасы, ул да булса, менә без бит инде шушы комфортта, рәхәтлектә яшәп, онытып җибәрәбез Аллаһы Тәгаләнең нигъмәтләрен. Исраф күп кыла башлыйбыз, шулай бит? Менә бүгенге көндә дә карыйбыз, балалар бер-ике алманы каба да, ташлап чыгып китә. Шоколадны ашый башлый да, ташлап калдыра. Ипине дә инде каба да, тотып бәрә, я ташларга мөмкин, ипи валчыклары коела. Суны да инде эчә дә, я түгә. Үзебез дә кайбер вакыт, Алла сакласын, инде шундый гамәл, начар гамәл кылып куярга мөмкинбез. Ә менә уразада синең ач тору сәбәпле фикерләү сәләте яхшылана. Һәм син бөтен нәрсәне җитди карый башлыйсың, уйлый башлыйсың. Теге безнең математика укытучысы әйтә, менә балалар столовая төшкә күп ашамагыз ди, әч торсагыз ди, әчле туклы гына ашасагыз ди, башыгыз әйбәтрәк эшли. Чөнки Пифагор да үзенең шәкертләрен ачлы туклы тота торган булган. Чөнки әч торганда баш, ягъни фикерләү сәләте бик күпкә яхшыра дигән булган. Пифагор да шулай шәкертләрен тәрбияли торган булган. Менә шулай ук ач торганда без ризыкның кадерен белә башлыйбыз. Идәнгә ипи валчыгы төшсә дә без аны тиз генә генә себереп алабыз, ташларга ашкынмыйбыз, берәр пакетка салып, кемнең тавыгы бар, кемнең хайваны бар, шуңа бирергә тырышабыз. Су булса да, без аны ташламыйбыз, берәр чиләккә, савытка салып куябыз. Алай бит я юдырып җибәрергә анда, яки гөлгә сибергә саклыйбыз. Ягъни һәрбер шушы нигъмәтнең кадерен белә башлыйбыз һәм фәкыйрьләрнең халәтенә Төшә белә башлыйбыз. Кара әле, менә болар да бит инде ашыйсы киләдер, боларның да бит инде ашарларына юктыр дип, ягъни күңелебез йомшара башлый кемнәргә карата? Мохтаҗларга. Менә уразаның тагын бер хикмәте диек, бер файдасы. Һәм тагын бер файдасы ул һичшиксез Сәламәтлеккә. Чөнки ач торганда, беләбез, шлаклардан чистарынабыз, сәламәтлегебез яхшылана һәм менә галимнәр дә әйтә, ачыш ясаганнар, менә кемдә онкология чире чыга башлаган, ач торган вакытта шушы сәламәт күзәнәкләр шушы авыру күзәнәкләрне ашый икән. Чөнки эшкәртергә теге энергия, көч кирәк, шулай бит, ризык юк, ул нишли башлый, шушы авырту күзәнәкләрне ашый башлый икән. Шуңа күрә менә әйттеләр, хәтта ишеткән идем, диссертация дә яклаганнар, ачтыру шушы онкологик чирләрне ниндидер стадиядә дәваларга да ярдәм итә дип. Димәк, һәрбер мусульман кешесе шушы хәдискә нигезләнеп, шушы кыска гына дәресебездә белдек, нишләп бурычлы ураза тотарга. Һәм ураза тотса, нинди файда ала? Нәфесен, шәһвәтен тәрбияли, сәламәтлеген яхшырта һәм инде күңеле йомшарып, фәкыйрьләрнең хәленә керә башлый һәм ризыгының кадерен белә башлый. Шуңа күрә менә бу хәдис белән дәлилләнеп, һәрбер иман әһле, Раббысын яраткан кеше ураза тотсае, һәм Аллаһы Тәгалә дә безгә ураза тотарга көч-куәт, ныклы иман биреп, ахыр чиктә гөнаһлардан ярлыкланып җәннәтләренә керергә насыйп итсен. Субханакаллаһ бихамдик, ашһаду ан ла илаһ илля ант, астагфирука ва атубу иләйк.